Татар теле республиканың дәүләт теле, таралышы буенча Россиядә 2нче урында тора. ЮНЕСКО тарафыннан халыкара аралашу теле дип табылган 14 теленең берсе дә ул. Телебез бүген ни хәлдә? Ана теле укытучыларын ниләр борчый соң? Hozirgi zamon chili ekan endi narsa bik burşuy. Bizning bolalar rus tilində söyləşə. Hozir menə bolalar baxşasında rus tilində söyləşə, məktəblərə 1-ci klassga kelirlər. Rusça söyləşə bolalarımız. Menə bu bizning eng avutqan çilimiz idi. Бәләкәй чагымнан ук татар сөйләмен ишетеп, шул даирәдә үскән бала беренче русча сөйләшә алмый. Әти, әни инглизчә чиратта баласы белән татарча сөйләшергә тиеш. Шөгыльләрдә, уртак эшләрдә татар сөйләме өстенлек итәргә тиеш. Бала һәр вакыт татар сөйләме ишетелгән даирәдә тәрбияләнергә тиеш. Бигрәк тә 6-7 яшькә кадәр. Ана теле укытучылары балалар бакчасында, мәктәпнең башлангыч звеносында укыту тәрбия процессы татар телендә алып барылырга тиеш дип саный. Район җитәкчелегенең фикере дә моңа аваздаш. Әгәр дә без шушы балалар бакчасында мәктәпнең 4нче классына хәтлек, 4нче 5нче классына хәтлек татар баласына үз теленең әдәбиятының, теленең матурлыгын, аңа мәхәббәтен тудыра алсак, калганы җәмгыятьтән тора. Җәмгыять тәрбияләп бетерә. Әгәр дә аныңчы Аллаһның рәхмәте белән шул ук үзебезнең телевидение, радио, башка төрле программаларда яхшы мультфильмнар, яхшы кинолар, яхшы пьесалар, яхшы китаплар чыгып без аны җиткерәсәк, бала үзләнүдә бара. Безгә ничек кенә булса да, менә кече яшьтә балаларга салырга кирәк, әлбәттә, үз ана теленә мәхәббәт, нәфрәт түгел. Менә шушы әлбәттә безнең максат. Туган телдә аралашуга, ул гына да түгел, телне тирәнтен өйрәнүгә балаларыбыз ничек карыйсың? Аларның фикерен тыңлыйк. Татар теле ул безнең иң электән үк килгән телебез, һәм без аны сакларга тиеш, һәм ул телне югалтмаска тырышырга тиешбез. Әлбәттә, минем дусларымда бар русча сөйләшә торган кешеләр, мин алар белән русча сөйләшәм, ләкин аларны татарча сөйләшергә өйрәтәм. Телләргә мөнәсәбәт безнең иң әйбәт дип уйлыйм. Безнең класста чөнки без татар телендә күбрәк сөйләшергә тырышабыз һәм рус алымалы сүзләрне кыстырмаска тырышабыз. Мин үзем туган телне яклыйм һәм саклыйм дип әйтә алам. Мин үзем республика олимпиадасында татар теле буенча урын алып, халыкара олимпиадага үттем. Ана телен әнә шулай халыкара фән олимпиадаларында катнашырлык дәрәҗәдә өйрәнү хуплауга лаек әлбәттә. Башка милләттән булган балаларның да татар теленә мөнәсәбәте сокландыра. Интернациональ мәктәп саналган Мөслим лицее мисалында бу аеруча ачык күренә. 2 ел подряд мин призер булам. Миңа призер булу бик ошый, чөнки ул миңа бик горурлы. Һәм теге елда мин үзем белмәдем шундый важный олимпиада, һәм бу елда мин уже бик нык тырыштым. Безнең мәктәбебездә төрле милләт балалары укый. Азәрбайҗан, әрмән, марый һәм башка милләт балалары да белем ала. Аларның инде безнең татар теленә аларның мөнәсәбәтләре шул хәтле яхшы. Бик күп бәйгеләрдә алар урын алалар. Һәм инде аларның үз ана телләрен үстерү юнәлешендә дә без инде тырышабыз. Беренче карашка барда алда гел кебек күренсә дә, телебезнең киләчәк язмышы уйланырга этәрә. Мәктәпләрнең укыту программасында татар теле дәресләрен кыскартуның тискәре йогынтысы бүген бигрәк тә мөгаллимнәрне һәм тел сагында торучы әдипләрне борчый. Алар бала мәктәпне тәмамлаганда татар теленнән имтихан бирергә тиеш дигән фикердә. Biz yaş vaqtda o'qita boshlagan chirda tatar tili, hozir endi ona tili deb ataymiz. Ul darslar otnaga 6 kira edi. Hozirgi vaqtda biz 3 darsga qoldik. Mening fikrim, agar mumkin bo'lsa, darslarni tog'inda ko'paytib bo'lmasmikan, shunday joy topib bo'lmasmikan, bolalarga davlat imtihonlarini berdirsak bek yaxshi bo'lar edi. Ko'pni bo'lay сөйләшеп бирсәк тә безнең имтихан бирергә тиеш әдәбияттан татар теленнән балалар. Бизгә кирмәсен. Бала укыячак. Бер уйлаганда татар теле әдәбияты буенча безнең балалар урта белем дә алмый дигән сүз бит бу. Менә бу бик җитди мәсьәлә. Менә шушы берне хәл итәргә кирәк. Ата-бабаларыбыздан мирас булып калган иң зур байлык туган телебезне саклыйк. Тел исән булса, милләт тә яшәр. Халкыбызның горыф-гадәтләрен, рухи кыйммәтләрен киләчәк буыннарга тапшыра да алырбыз. Әлфинур Ногманова, Динар Минхаҗев, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.